күптән түгел генә Казан мэриясе Апуш балалар театр студиясын ачып җибәрде. Бездә исем сайлаганда безнең студиябызга йөргән балалар кичкенә нәни сәләтле, зур киләчәкле бала дигән исем кушсак, дөрес булыр дип санадык. Кастингта катнашкан балалар арасында Аяз да бар. Аяз ничек савыл кулары? 4 дәрес бар. Ул актерлык осталыгы, сәхнә хәрәкәте, сәхнә теле һәм вокал. Дөресен генә әйткәндә, безнең төп вазифабыз да аларның балаларга һөнәр бирүдән тыш аларның табигыйлыгын табу. Менә шуннан да беренче спектакль күрсәтелде бит инде. Һәм миңа калса, аның нинди эчтәлектә булуы. Шул ук вакытта аның ничек үтүе инде ул студияның йөзен билгели торган фактордыр. Мин дә бик каушадым, ләкин сәхнәгә чыккач, ул каушап каядыр югалды. Башка мәдәният сарайларында да тагын филиаллар ачылачак. Берәү генә дә түгел. Рәхим итеп килегез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Оясында ни күрсә, ычканында шул булыр ди халык мәкале. Чыннан да, балаларга кече яшьтән милли, мәдәни тәрбия бирү бик мөһим. Апуш балалар Татар театр студиясының да төп максатлары әнә шулар. 6 июньдә театр студиясе беренче премьерасын тәкъдим итте. Бүгенге әңгәмәбез дә шул хакта булыр. Тапшыруыбызның кунаклары студияның җитәкчесе Алия Фәйзрахманова һәм аның укучысы Аяз Әглиуллин. Хәерле көннәр, исәнмесез Хәерле көннәр. Хош килдегез. Сезне күрүебезгә без бик шат, без рәхмәт килгәнегез өчен. Без дә шатланып, рәхәтләнеп килдек. Бик әйбәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Гомумән алганда, шәһәребез мэриясе төрледән-төрле проектларны халкыбыз хузурына тәкъдим итеп тора. Һәм әйтергә кирәк, алар инде чыннан да телебезне һәм мәдәниятебезне саклауга үзләреннән зур өлеш кертәләр. Әңгәмәбезгә күчкәнче, әйдәгез әле башта әлеге проектлар хакында сюжет карап итик. Игътибар экранга. Туган телләр елында Казан шәһәре мэриясе тарафыннан туган телләрне саклау һәм үстерү буенча бик күләмле эш эшләнде. Казанның парк һәм скверларында хәрәкәттә бәрәкәт проекты, иҗат һәм спорт дәресләре буенча мастер-класслар узды. Сабантуй көнне Урам экстрим паркында яңа Сабантуй яшьләр фестивале үтте. Салмы Казан хикәяләр конкурсы да аерым игътибарга лаек. Бәйгедә 120 кеше катнашты. Җиңүчеләрнең әсәрләре китап булып дөнья күрде. Республика көнендә Казан тавышлар перформансы да күпләрнең исендә калды. Казанның нәкъ уртасында мэрия балконнарыннан татар шагыйрьләренең әсәрләре яңгырап торды. Идел буе халыкларын берләштергән беренче Итил арт фестивале узды. Туган телләр елы татар шигъриятының иң мөһим чорларын үз эченә алган сөйли торган материя әдәби-музыкаль кичәсе белән тәмамланды. Әйтергә кирәк, туган телләргә юнәлдерелгән чаралар бүгенгәчә дәвам итә. Мисалга, балалар бакчасы тәрбиячеләре өчен шәһәр күләм семинарлар циклы уза. Ул TED конференциялар форматында үтә. Телне яшь буынга өйрәтү аеруча да мөһим. Шуңа төп игътибар балаларга бирелүе гаҗәп түгел. Туган телләр, миллилек, яшь буынны кайгырту. Бу төшенчәләр бүгенге тапшыруыбыз барышында күп тапкырлар яңгырар әле. Шуннан да менә мондый чараларның булуы һәм аларның арта баруы аеруча да сөенечле. Әле менә күптән түгел генә Казан мэриясе Апуш балалар театр студиясын ачып җибәрде. Әңгәмәбез инде күбрәк шул хакта булыр һәм исеменә килгәндә ул бик яңгырашлы. Бөек шагыйребез Габдулла Тукайның иҗаты һәм тормыш юлы белән аваздаш дип әйтергә дә була торгандыр. Менә ни өчен Апуш? Моның берәр нинди сыры бармы? Апуш, ул инде Габдулла Тукайның нәни вакытындагы, бала чагындагы исем дип әйтик, бөтен кешегә дә ул шуның белән таныш. Һәм инде без дә исем сайлаганда безнең студиябызга йөргән балалар кичкенә нәни сәләтле, зур киләчәкле бала дигән исем кушсак, дөрес булыр дип санадык. Озак сайладыгызмы? Исем сайлау
бик авыр мәсьәлә булды. Чөнки үзегез беләсез, бар әйбернең асылы һәм башы исем кушуда, ләкин менә бик күп фикерләр, бик күп уйлар булды. Ахыргы сүз Гүзәл Рәмзилевна Сәгыйтовадан булды. Апуш ничек? Алия диде ул миңа. Төннәр буе да языштык, көннәр буе да мин бер ул фикер минем дә башыма килгән иде, ләкин кайсыдыр мизгелдә туктап торды. Шуңа күрә ул да шушы ук фикерне миңа язгач, мин шулай булсын дип тәгаенләдек. Оннан соң бит әле әйтәләр, карапка нинди исем бирсә, ул шулай йөзеп тә китәчәк дип. Нәкъ шулай, аның башында, нигезендә, аслында шул иде. Белүебезчә, инде сез балаларны кастинг аша сайлап алгансыз. Монда инде Казаннан тышта республикабызның төрле район авылларыннан да балалар килгәннәр. Менә әлеге балалар кастингны үттеме һәм яңа спектакльдә катнаша алдылармы? Әллә инде юл мәсьәләсе бармы? Казан мэриясы бу проектны битен Татарстаныбызга игълан иткәннән соң, шуны да әйтергә кирәк. Әлбәттә, бу проект Казан мэры Илсур Метшинның тулы патронажы белән гамәлгә ашырыла. Һәм әлбәттә шушы яңалык Татарстанны гөрләтте. Арчадан, Лаештан, Балтачтан балалар бик күп килделәр. Гадәттә үзләре дә әле ниндирәк сынауларга эләгәсләрен белмичә дә килделәр. Бүгенге көндә безнең студиябызда Балтач егете Әмир Исрафилов белем ала. Ул Балтач, аның әтиәниләре Балтачта яши. Үзе ул монда интернатта яшәп укый. Кастингта катнашкан балалар арасында Аяз да бар. Аяз ничек укулары? Апушта укулар бик шәп бара. Безнең төп 4 дәрес бар һәм 4 дәрестән безгә бик шәп остазлар керәләр. Мәсәлән, актерлык дәресе укытучысы хәзер минем каршымда утыра. Ул Алия Фәйзрахманова. Тагын безнең әйтүемчә 4 дәрес бар. Ул актерлык осталыгы, сәхнә хәрәкәте, сәхнә теле һәм вокал. Бу бик мөһим дәресләр миңа калса. Һәм Менә кастинг турында әйтеп беттек. Син үзеңнең нинди талантыңны күрсәттең? Җырладыңмы, бидеңме? Әллә инде шигырь сөйләдеңме? Шигырьдә, җырда Син хәтерлисеңме? Мин хәтерлимәйм. Мин рэп башкардым татарча. Рэпәйме? Нинди Миңа бирем бирделәр. Сынау. Һәрбер балага сынау биргәннәр иде. Үзең театрларга йөрисеңме? Карарга йөрим, әлбәттә. Демәк инде синең киләчәккә төп хыялың инде ул театр артисты булу. Театрна да түгел, минем журналистика сферасында да үсәсем килә. Демәк инде ике эшне бер юлы алып бару турында хыялланасың. Асын әле уйлап бетерергә кирәк. Аңлашылды. Менә Олия ханым, гадәттә бүгенге көндә әти-әниләр үзләренең балаларын театр түгәрәкләренә бирергә ашкынып торалармы? Менә беренче карашка бит инде сайлау мөмкинлеге дә күп кебек. Хәзерге вакытта җаның ни тели шул бар кебек. Студиялар турында сүз булса, чыннан да Казаныбызда студиялар юк түгел. Әйтик, мәсәлән, спорт юнәлеше белән чагыштырсак, театр сәнгатенә игътибар зурмы? Спорт белән чагыштырганда алай юк түгелдер инде. Тик шулай да театр бит инде ул югары төр сәнгатьнең югары төрө дип саныйм мин. Үзем театр белән шөгыльләнгәнгә күрәдер инде, театрга җанымны, тормышымны биргәнгә. Шуңа күрә театрга өстенлек бирүчеләр бик күп булмаса да, ләкин театрны яратып килгән бала ул инде миңа калса бу татар халкының гомумән безнең киләчәгебез үзенең içki dünyasın içki dünyalı balalar kile. Şuna göre әтиәниләре баштарак гадәттә студияларга балалар үзләре килә. Каяндыр ишетеп, күреп, артист буласы килә дип, дөресен генә әйткәндә, алар гадәттә бәлки театрны яратып та түгелдер, үзләрен сәхнәдә күрәсләр килеп киләләрдер. Менә инде без мәсьәләгә аларны башкача караш тудырабыз балаларда.
һәм үстен генә түгел, һәрбер фәнне, һәрбер дисциплинаны аерым биреп, һәм җаваплылык тудырып, һәрбер балада алар инде театрның асылына төшенәләр һәм чын дәрәҗәсендә театрга гашыйк булалар. Менә шулай дип җавабым шулай булса төгәл булыр. Әти-әниләр дә инде аларның балаларының нәтиҗәләрен күреп, аннары соң нигә килгәннәрен, кая килеп эләккәннәрен аңлый башлыйлар һәм без бу студияда без бер гаилә булып яшибез. Монда әтиләр, әниләр юк, без барыбыз да студия яшиләр. Апуш балалары. Оннан соң менә минем шундый күренешне күзәткәнем бар. Күпчелек очракта менә мондай театр студияләренә җырчыларның, шул ук вакытта инде театр артистларының балалары килә. Менә сезгә күбрәк нинди балалар килде? Төрлесе бар. Төрле телевидение шеф-редакторларының балалары бар, танылган кино операторларның балалары бар дип әйтик, журналистларның балаларын әйтеп тә торасы юк инде, алар бик күп. Үзләре инде о чирканчык шушы телевидение дөньясында чирканчык алган балалар бик күп. Һәм гомумән әйтсәк, кастингтан соң безнең төркемебездә инде каядыр тәҗрибәсе булган шушы театраль яки театр янындагы иҗатларда булган кемдер җырлый, кемдер бии, кемдер театр студияларына да йөргән, ләкин барыбер безнең юнәлеш әзрәк башкачарак. Без аларны тулысы белән театр дөньясына алып керәбез һәм алар театрның тышкы формаларынан алып, эченә, нигезенә, йөрәгенә хәтле кирип үтә торган белем аларга, һөнәри белем аларга тиешләр. Менә Аязның сүзен дәвам итеп инде, әлбәттә, безнең студия, безнең 4 остазы да үзләренең үз эшләренең белгечләре, Сәлимә Әминова Камал театрының баш балетмейстеры, сәхнә теле остазы Резида Саляхова, барыбызга да таныш булган Кәрим Тинчурин театр артисты, Лилия ханым Зайнуллина вокал остазы, Кариев театр вокалисты. Димәк, инде монда төрле театрлардан белгечләр дип әйтсәк буладыр. Төрле мәктәп. Һәм дөресен генә әйткәндә, безнең төп вазифабыз да аларның балаларга һөнәр бирүдән тыш, аларның табигыйлыгын табу. Табигыйлыгын табу һәм иң башта аларны обнуление дигән сүз бар бит инде, әйме? Нолләштерергә, барлык белгәннәрегезне онытыгыз балалар, һәм без монда яңадан сезнең белән ак биткә язган кебек яңа белемнәр алачакбыз дип, менә шушындый юнәлештә эшләдек, эшлибез. Менә балаларны сайлаганда шулай да иң беренче чиратта нәрсәгә игътибар бирелде? Менә Аяз әйтеп үтте, ул рэп укыган. Мин аның рэпына кызыкмадым инде. Нәрсәсенә кызыктыгыз? Ул бик ашык егет. Ашык егет. Минем өчен ашыклык, открытость дип әйтәбез бит инде, әйме? Ашык, ак, шундый яктылык балалардан һәм харизма дигән әйбер бик мөһим әйбер инде. Менә шул харизмасы баланың үзегез дә беләсез, әйме? Театр, сәхнә, ул гомумән харизманы ярата торган әйбер. Кайбер вакытлар киләләр, шигырь сөйлиләр, җырлыйлар, бейләр, гармоннарын да күтәреп алып киләләр, ләкин бу күрсәткеч түгел. Килә бер бала. Нәрсәң бар? Күрсәт. Юк, мин белмим. Ярар. Әйдә, сынау бирәбез. Чөнки чын дәрәҗәсендә аның нинди дәрәҗәдә адекват аңлавын, синең сынауны ничек аңлый ул? Ул син биргән биремне аңлый беләме? Алга таба да ул шулай синең белән мөгалләмә кыра аламы? Һәм биргән сынауда үзен ничек итеп күрсәтә? Этюдлар дип әйтгәндәме? Биремнәр. Менә шул сынаулар вакытында алар күренәләр. Тавышларын тикшерәбез, дикция, дефектлар юкмы? Һәм тел белү инде әлбәттә беренче чиратта. Менә миңа калса, хәзерге мизгелдә безне карап утыручы әти-әниләр дә, мин дә баламны әлеге студиягә бирер идем дип кызыгып утыручылар бардыр. Менә киләчәктә кастинглар көтеләчәкме? Әлбәттә, безнең премьерабызда шәһәр мэры Илсур Раисович Медшин булды. Һәм ул үзенең фатихасын бирде. Балалар белән спектакльдән соң кирип аралашты. Һәм инде әгәр дә алга таба әзрәк кенә узып әйтсәк, башка мәдәният сарайларында да тагын филиаллар ачылачак.
берәү генә дә түгел. Рәхим итеп килегез. Әзерләнегез. Әзерләнмәсәгез дә була. Ашык күңел белән, әлбәттә, Иң мөһиме теләктер. Теләк, үзегез беләсез, теләгән әмәлен таба, теләмәгән сәбәбен. Әлбәттә, шуны әйтергә кирәк. Уку, спектакльләрнең бизәлеше барысы да әлбәттә әти-әниләр өчен түләүсез, барысы да мэрия үз өстенә ала. Спектакльне чыгарганда без спектакльнең үзенең композиторы Зөлфәт Вәлиуллин, үзенең сценографы Анна Новикова, Сергей Иванович Скомороховның шәкерте, остазы ул. Балетмейстер, шулай ук инде әлбәттә ут рәссамы, безнең тавыш режиссеры, шулай ук безнең икенче остазыбыз Ильяс Файзрахманов, безнең тулы комплект шуның хәтле. Шуңа күрә без дәүләтебезгә бик рәхмәтлебез һәм алга таба да шушындый мөмкинлекләр булсын. Әти-әниләргә, балаларга, татар халкына шушындый мөмкинлекләр тудырганы өчен без мэрияга бик рәхмәтлебез. Менә шуннан да беренче спектакль күрсәтелде бит инде. Һәм миңа калса, аның нинди эчтәлектә булуы. Шул ук вакытта аның ничек үтүе инде ул студияның йөзен билгели торган фактордыр. Монда бит инде әлеге чарада булган кешеләр үзләренең ниндидер карашын да булдыралар бит инде. Менә ни өчен нәкъ менә әлеге әсәргә тукталдыгыз? Так, беренчедән шуны әйтергә кирәк, Апушның тылсымлы төшләре драматург Рауил Бухараевның пьесасы, Мөдәррис Әгъләмов тәрҗемәсе. Аяз, син ничек уйлыйсың? Әйдәле, син менә үзеңчә балалар ничек уйлыйсың? Күзаллау буенча ничек уйлыйсың? Нигә без мондай пьеса алдык? Миңа калса табигый. Миңа калса бу бик җиңел дә түгел, бик катлаулы да түгел. Нәкъ менә безнең яшьтәге балаларга кирәкле материал дип саныйсың. Материал, пьеса һәм Габдулла Тукайга карата, Абдулла Тукай иҗатына карата. Менә әйтеп үттек бит инде, премьерда Казан мэрда булган. Каушамадыңмы? Менә нинди хисләр кичердең? Без мәсәлән, башта сәхнәгә чыгар алдыннан миңа калса һәр бала да каушагандыр, ләкин минем очракта мин дә бик каушадым, ләкин сәхнәгә чыккач ул каушау каядыр югалды. Мөмкинме мин бу сорауга җавап бирәм? Беләсезме, каушау нидән килә яки дулкынлану һәм ни кайчан ул бетә? Без ничә прогон ясаганбыз икән? Безнең прогоннар иксез-шиксез иде. Бу прогоннар техник яктан инде аларны ныкландырды һәм алар чын артистлар кебек инде анда дулкынлану түгел һәм бары тик наработаны дип әйтергә инде, эшләнелгән процесс барды. Артистлар, чын артистлар күпмегенә дулкынлансалар да сәхнәдә эш һәм инде күнегелгән эш бара. Менә Апуш бу пьесаны, бу материалны сайлавыбыз да инде әлбәттә гадәти, башка юл белән без бару дөрес тә булмас иде. Габдулла Тукайның, бөек Габдулла Тукайыбызның иҗатына багышладык. Рәхмәт, Аяз, менә бу сүзеңне мин синең ишетмәгән идем әле. Димәк, алар өчен дә күрәсезме, ул кулай һәм уңайлы материал булган. Аларның яшенә ул туры килде. Хәзер инде идегез бергәләп премьердан мизгелләрендә карап Рәхәтләнеп. Игътибар экранга. Казан мэриясе проектларының күплеге, әһәмияте хакында сөйләштек. Апуш балалар театр студиясе исә бүген игътибар үзәгендә. Милләттәшләребезне без нинди дә булса телебезгә кагылышлы шөгыльгә кызыксыну ятырганда тартырга тиеш без аларны. Чөнки башкача телне аралашмасаң, сөйләшмәсәң, җырламасаң, ул яисә сәхнәдә, менә бүгенге без караячак спектакльдә кебек аралашмасаң, ул телне ничек сакларга инде. Шуңа күрә мин менә бу мәсьәләдәге һәр бер яңалыкны, һәр күренешне, һәр проектны хуплыйм. Аның инде дөрес без теләгән нәтиҗәгә ирешкәне, ирешеп җитмәгәне булырга мөмкин. Әле беренче кыйммәт тиерле булган очраклар да бар. Шуңа күрә иң мөһиме башлангыч. Апуш студиясе тәкъдим иткән беренче спектакльдә без дә булып кайттык. Безнең Казан шәһәрендә менә бара торган бик күп төрле әлегә охшаш проектлар, алар безнең әле бигрәк тә балалар белән бара торган проектлар. Чөнки телне аларда сакларга бик мөһим. Менә безнең буында инде ул тел бар. Яңа яшь буында ул бит инде мондый мөхиттә аны саклау җиңел түгел. Шуңа күрә бу башлангычка әлеге менә бу балалар театрына мин бик зур өметләр баглыйм.
Һәм Казанда әле аны биредә генә түгел, берничә аның бик күп нокталарда булырга тиеш, чөнки бихисап күп балаларыбыз бар, безнең йөзләгән мең балаларны бәлки мондый эшкә тартып булыр иде. Шуңа күрә оештыручыларга бик зур рәхмәт, һәм менә биредәге безнең бу театр башкалар өчен дә матур башлангыч үрнәге һәм киләчәктә шомару уста өчен осталыкны ныгыту өчен ул үзенә күрә бер алдан юл салып бара торган шундый бер матур бер проект булачак дип әйтәм. Бәләкәй Апушны Кырлайда яшәүче Сәгъди абыйсы үз гаиләсенә тәрбиягә ала. Кичләрен Апуш күккә карап, йолдызлар санап хыялланырга ярата. Төшләрендә күргән вакыйгалар, хәл-әхвәлләр, мөгъҗизалар малайны тормыш серләренә төшендерә. Димәк, инде беренче Ширканчыкны татыгансыз. Менә кыска гына вакыт эчендә спектакль чыгару бу бит инде профессионал артистлар өчен дә бик зур сынау дип әйтергә кирәк. Балалар белән эшләгәндә бит әле тагын да ничектер нәзбергрәк, аларга ничектер аерым караш кирәк кебек. Менә ничек җитештегез? Шул хакта да әйтеп бетсәгез иде. Дөресен генә әйткәндә, балалар белән тагын да уңайлырак. Алар бит әле амбициялы, булай булмый, тегеләй булмый дип минләнмиләр, шуңа күрә алар туры юл белән баралар. Кушылды, эшләнелде, көн-төн эшләдек, бер нинди дә монда атнага 2 тапкыр очрашулар турында сүз дә юк, көн саен төнгә хәтле, 10-11гә хәтле булган көннәребез бүдә булды. Чын тулы тәнле театрлар кебек без дә шушындый материал чыгарга ниятләдек. Шуны да әйтәсебез килә, бер экспериментыбыз булды, әйтми үткәрә алмыйм. Безнең төркемебездә бөтенләй татарча белмәгән бер кызның укырга теләге бик зур иде. Без аны алдык, сынау итеп кенә алган идек, 0-дән алып, бер сүз татарча белмәгән бала шушы 2 ай эчендә спектакль чыгару безнең 1 ай гына булды. 1 ай гына булды, хәтта эш атна гына дип әйтсәк, спектакль өстендә эшләве Зарина Шакирзянова, ул суанасы ролендә иде, төп рольләрнең берсе, ул менә туган телне үстерүнең миңа калса бу бер бик зур күрсәткече, теләгең булса, менә булай да була икән дигән. Димәк, инде чыннан да театр студиясенең телебезгә ягындысы, аны саклауга тәэсире чыннан да бар дигән сүз бит инде, шулай бит? Бар, булыр дип өметләник һәм без шуның өстендә эшләрбез, барыбыз да бергәләшеп. Алла бирсә. Не кызганыч, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Барлык эшләрегездә дә зурдан-зур уңышлар телибез. Эшләрегез гөрләп барсын, уң булсын һәм иң мөһиме балаларны сөендерсен иде. Аязга инде уңышлар һәм сабырлык, яңадан яңа рольләр теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт чакыруыгызга. Сау булышабыз. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.